Татарстан урманчылары үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен гадәттәгечә эш урыннарында билгеләп үтте. Эшләренең кызган чагы хәзер урманнарны чистарту, яшь агачлар утырту өчен иң кулай вакыт. Җирләрне саклау, табигый территорияләрне яңадан торгызу, җентекләп тикшерү, урманнарда тәртипне күзәтү дә инспекторлар вазифаларына туры килә. Мамадыш урманчылыгыннан безнең репортаж. Мамадыштан Ирак түгелгенә урнашкан Тырлау аланын күпләрнең күргәне юктыр әле. Берничә дистә еллар инде шунда керәшеннәрнең Петров бәйрәме уза. Бу территория Мамадыш урманчылыгының бер өлеше. Аны инспекторлар барлык таләпләргә туры китереп саклый. Узган ел Биек җиңүнең 70 һәм ТСРның 100 еллыгына 7050 тылы агач утыртып парк ясаганнар. Җирле халык та яшь үсентеләрне тиешле тәртиптә карап тота. 75 еллык посадкага булды безнең акция буенча инде утыртулар. Менә монда жюри авылы тирәсендә утыртылды. 100дән артыктыр дип беләм менә монда агачлар булар уже полностью теге не белә алынды. Кес белән бергә алынып утыртылды. Алар бәләкәйдән утыртылмады. Олы агачлар белән утыртылдылар алар уже. Шунда ук төзекләндерелгән шишмә дә бар. Мамадыш урманчылары питомниклыда күз карасыдай кадерләп саклый. Безнең Мамадыш урманчылыгына 47704 гектар җир керә. Без шуның өстендә утыртабыз, агачларны үстерәбез, аларны һәм сатып аларга тапшырабыз. Безнең вазифабызга шул керә. Бүгенге көндә эшләгән эшләребез җитәрлек дип әйтер идем. Аңа 4 участковый лесництво керә. Һәрберсендә 2 гектар питомник бар. Аларда лесообразующий агачлар тортабыз һәм озеленениегә, шәһәрләргә бара торган үсентеләр үстерәбез. Питомник 10 гектарда урнашкан. Анда безнең урта полосыга караган гадәти яфраклы һәм олысы агачлар гына үстерелмәй. Урманчылар, селекционерлар белән безнең шартларга яраклы яңа төр үсентеләрне чыгарып, һәр вакыт эксперимент ясый. Урманчылар Әхәт Хәсәновны үз тармакларының легендасы дип йөртә. Бөтен гомерен урманчылыкка багышлаган, үз эшен ярата яхшы белә, яшеллекне арттыру, булганнарны саклау өчен тырыша. Урманнарны янгыннардан саклау чараларын да вакытында үткәрәләр. Быел 47 мең гектарда үсентеләрне янгыннардан саклап калганнар. Бу янгын сөндерүчеләрнең янгын урынга контроль чыгуы, бәхеткә эшен янгынны сөндерү түгел, күнегүләр уздыру гына. Дәүләт ярдәменнән һәр даим файдаланып яшиләр. Безнең урманчылар югары квалификацияле белгечләр, барысы да хөрмәткә лаек. Нәкъ менә шундый үз эшләренең осталары булу, җаваплылык тоеп, барлык вазифаларны җиргә җиткереп үтә нәтиҗәсендә республиканың экологик иминлегенә ирешеп була. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.